Вот шундый хәл инде. Менә шул җирләрдә без яшәп ятабыз инде, Аллага шөкер. Вот. Чистота, порядок. Бүтән җирдә менә мусорный нәрсәләр бар. Скамейки есть везде. И не скажу, что я в городе прям живу. Дыра, короче. Но для меня после больших городов, так скажем, ну, для меня это дыра конкретно. Но зато мен яратам, мен бит авыл малай. Авыл кебек, 1 метр трава үскән, күрәсезме? Белмим, нәрсә урмыйлардыр аны. Малларга да бирмиләр. Исраф инде. Күп монда күп исрафчылык инде монда. Бөтенләй бер җитәрлек исраф.